Яшел үзәннең психоневролог интернатына килү ул безнең инде традиция киреп бара, чөнки без апрельнең 27-сендә былтырга килгән идек. Менә бу кешеләр белән шулай дуслашып киттек дия кирәк. Әлбәттә, быел монда килүе аларга да бәйрәм, безгә дә бәйрәм. Безнең инде халык шулай һәрвакыт ярдәмчел булган, тарихтан килгән. Бүгенге көндә дә шулай ул дәвам итәргә тиеш, чөнки татар халкы да, мөселманнар да, алар безнең җәмгыятьтә дә яшәгәндә менә шулай мондый кешеләрнең дә күңелен күрергә тырышырга дип уйлыйбыз. Һәм шулай ук иртәгә һәрберебезнең нәрсә булганын бу тормышта беркем дә белми. Шуңа күрә без инде Алла сакласын дип барыбызга да сорыйбыз. Аларга да Алла ярдәм бирсен, сабырлык бирсен. Бигрәк тә менә аларның җитәкчеләренә, алып баручыларына, чөнки кешеләр белән, бу кешеләр белән эшләү җиңел түгел. Безне алар белән шулай хөрмәт итүләре, безне шулай каршы алулары, сагынып торулары, ул безгә дә чынлап та бик хөрмәт йөзеннән күрәбез. Шуңа күрә киләчәктә дә без менә шундый үзебезнең дуслар белән килергә тырышырбыз. Әлбәттә, мондый проектлар алганда, әле бу менә мондый интернатларга түгел, башка менә шундый балалар белән, улы яшьтәге инвалидлар белән дә эшләгәндә, әлбәттә, бик кирәк дип уйлыйм. Аларга рәхмәт, җәмгыятькә рәхмәт, бергә булыйк, бергә яшик, бәхетле булыйк. Мы очень рады сегодня вас видеть, потому что, если вы помните, мы год назад, 27 апреля того года, у вас были. Нурия Акрамовна нас пригласила, и вот мы... Помните, да? Да, к сожалению или к счастью, может быть, мы вот не могли этот год приехать, или же не было возможности. Но вот сегодня мы перед вами, и надеемся, что вы тоже рады. Рады, нет? Да! Спасибо большое. Я думаю, сегодня будет такой, это даже не концерт, а такой веселая программа, которым и вы, самое главное, будете довольными. Танцевать будем, петь будем. С нами кто приехал? Певцы. Они вам подарки, шоколадки, еще какие-то подарки привезли. Поэтому есть мотивация. Кто хорошо танцует или играет, или что-то делает, получит приз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Добрый день, уважаемые наши друзья. Вот и мы встретились через один год. Birgalashib motorlab xushlar birga ko'ngillashirga nasib bo'lsin. Yaraymi? Tog'larda quyosh shiga, quyoshni salamlikim, salmi quyosh sunnas ushaq. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Boshqayini iyasi kelar, seni tövgel ko'rgan kunimda, sataşlarına tügüllədum, buldum bitsin minin yüzüme. Yaşıksılar bile yaşıksılar, seni güneşsiyip ısırır. Tügül yaşavgına, gülerge de bulasın diye. Yaşıksılar bile yaşıksılar, seni güneşsiyip ısırır. Tügül yaşavgına, gülerge de bulasın diye. Детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда постой? Все вместе! А я хочу опять руки! Слушать, бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. Ну как? Старушки искоса на нас глядят, не узнают вчерашних забияк. А мы с Наташкой по двору идем, и нет нам дела больше нет. Все, поехали! А я хочу опять покрышке
шампинь из голубей гонять, дразнить Наташку, дергаться в косу, на самокате мчаться по двору. Улетела словно птица-аист, птица-аист, не вернется больше никогда. Да, да, в жизни так бывает, что любовь нечаянно нагрянет. Да, да, в жизни так бывает, что любовь нечаянно нагрянет. Нормально? А сейчас такую... И вновь я слышу знакомый с детства мне мотив битвы со сцены. Бросает вновь и вновь призыв, и эта песня, что след оставила в душе, щемит мне сердце и тихо шепчет о себе. Останови же, молю я музыку, опять останови же. Не будем это вспоминать, лохматый парень, под монотонный перебор под гитарой поет печалью и мольбой. Ol yaranlar gül olsular, Bergeyim sine gülsen. Ol yaranlar gül olsular, Bergeyim sine gülsen. Әйтте olan Kolya bulsanlar, Barkatlı Sügen oldum yine, Yaşım bilmin
Татарстанда. Саяларға әрәмет бигәле, өмір деген ұлы бүләкні. Туған жерге, туған халқымызға, олар сәкіне керек. Саяларға әрәмет бигәле, өмір деген ұлы бүләкні. Туған жерге, туған халқымызға, олар сәкіне керек. Еще раз познакомлю с нашими друзьями, которые сегодня в этом году приехали к вам. Ильяс Халиков, Искандер Гайсин, Селина Зайнединова, Рамзия Давлетовна, Фирюза Хафизова. Наш уважаемый Фарид Фаизович Мифтахов, который нас всех сегодня собрал, нас организовал. И вам такой огромный концерт. Спасибо вам, что вы есть. Мы, пользуясь случаем, вот от нашего маленького коллектива сегодня привезли немножко Нурия Акрамовне. Ведь это она этого заслуживает, да? Маленький, да. Давайте же поаплодируем ей, скажем ей огромное спасибо всему коллективу. Это и когда всем чай вам. пить. Это как вот вашей маме, так сказать, старшей, с уважением от вашего имени. И, конечно, вот такой маленький торт. Бізге шошындай матур yol uyushtiruğunuz için bek zor rahmetimizni bildiremiz. Siz bizni her vakitte da şulay unutmayşan, bizim yonga kelip yürüdüz, bizni şulay şotlandırığız, süyündürüğüz, kuvandırığız. Sizge ijadi hizmetinizde zordan zor uğuşlar, tanışlık, selametlik, isenlik, sağlık sizge. Нурия Акрамовна Садыкова, Яшел Үзен шәһәренең психоневрологический интернатта, библиотекада эшлим. Шушы эшләү дәверендә безнең интернатта бик күп чаралар уздырыла. Благотворительный мероприятиялар уздырабыз. Мәсәлән, 2 ел рәттән шушы хәйрия концертын Фарид Фаизович Мифтахов безгә бик матур иттереп организовать итә. Балаларны сөендереп, балаларга бик матур җол оештырып китә. Мин аңарга чын күңелемнән форсаттан файдаланып шуны әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт аңарга шушындый изге эшләр эшләвенә. Һәр вакытта да шулай безгә изгелекләр кылып торсын. Аның иҗат тормышында исәнлек, саулык, уңышлар бик зур. Һәр вакытта да безне шулай оештырып, безне шатландырып, куандырып торсын. Без аны көтеп калабыз.